Беренче бүлек. Часть первая. Уно parte. На базаре появляется огромная голова. Әссәламегаләйкем, мөхтәрәм милләттәшләр һәм дә кунаклар. Башлыйк әле сүзне Карахмәт илә. Яд итәрләр, кем белә, рәхмәт илә. Алдымызда ак кәмитен күрәлем һәм Никитин җәмгатенә керәлем. Бу Казанда күп-күп эшләр күп торыр, һич моның тик бере тәкый юктыр. Хак Тәгалә нәрсә кыйлса, ирке бар. Рус Никитинның Казанда циркы бар. Шунда бардыр бер мөселман пәһлеван. Батыр, көчле, гайрәтле Иван. Шәп батыр, Дәрком кеби, Сакал кеби, хәйләгә оста Сәет Баттал кеби. Бер хикәят килде телемгә алып. Яхшылап сөйләп биреп булса ярый. Таңга калсын әле тиречеләр, итчеләр, шәмчеләр дә байчылар һәм дә кибетчеләр. Бер заман Бардым мин Печән базарына. Шунда мин таптым азык язарга. Иртә белән кайнамакта бу базар. Кайда баксаң, анда тулган сәүдәгәр. Кайсы сатмактадыр, ә кайсы ала. Берсе алмый, икенчесе шунда алдана. Һәр заманны монда хәлләр шул икән, һәркем үз хәле белән мәшгуль икән. Йөгерешәләр, сөртенә дә абына. Бар мөэминнәр көфер почмагына. Нәрсә булган соң анда, я нинди дошман? Бер сугыш чыккан мәллә, я пожар? Мин дә чаптым шунда мөэминнәр белән. Карале, Мәскәүский якка күз салсам күрәм, тәгәрә, юл уртасыннан таш килә. Таш түгел лә. Бер киселгән баш килә. Баш килә шундый каты, шундый кысып, шундый хуш килгән трамвайдан узып. Һәр тараф тулган караучы юксаны, баш көфер чатына җиткәч, туктады. Күрделәр. Бер кисек адәм башыны, Аглаю килде дә түкте яшене. Әүдә сөю бер гаҗәеп баш йөрер, Шаһит йөрер, ике күзе яшь йөрер. Аглыйдыр һәркем күзеннән яшь сыгып, Аглый кибеттән кәләпүшләр чыгып, Һәм аяк астында яткан Тиреләр барча. Ай мескен, ай мескен диләр. Агыллый кисек бар, моңын зарын сөйли. Ак сакаллар нәрсә булды дип сорый. Кызганычлы бер кыяфәт, яшьле күз, берлә мескен баш. Болай дип башлый. Баштан үткәнне сөйлимен, тыңлагыз. Мин хаҗи бардым хаҗә 99. Мин гласныйлыкта тормышдым янә бу шәһәрнең думасында ун сәнә. Тән дә Мәскәүдән дә маллар алмышым, сумына 90 тиен чәлмешем. Итә йөрдем көн дә бер Коръән хәтем, алмышым гомеремдә унбишләп хатын. А, кстати, я забыл вам сказать, то, что голову зовут Кисекбаш. Кисекбаш? Әйе, Мин? Кисекбаш. Мин Син, син. Син, син, дәвам ит. Рәхмәт. Бар иде картлыкта алган хатыным, бер балам, ах күз нурым, ах алтыным. Кисекбаш говорит, то, что его семью украл див и спрятал в колодце. Икенче бүлек. Тартып алды. Bunları миннән дию. Сез мөҗиптер миңа ярдәм кылу. Ә? Икенче бүлек. Часть вторая. Тут старики решают проблему головы. Әйе, шунда картлар җәм булып киңәштеләр. Нишлибез соң? Аңлап, эш булмас, диләр. Нишлибез соң? Аңлап эш булмас. Диләр. Соң, Капчылы ишаннан, ha, патшадан солдат сорыйк, ул диюне ядрә белән аттырыйк. Садри Максуди барыр. Бәлки мәсьәләне мәҗлескә салыр. Без аның өчен бик күп тырыштык. Ахырдан Думага да сайлаштык. Камчылы ишан барыр, ул бәлки диюнең зиһенен кайтарыр. Бу хакта минем фикерем шушы. Бары бу бары тик Карахмәтнең эше. Инде ул мөгалләмегез көчле кеше. Ул барып алсын диюнең җанына, кайтарыр ул бу Кисекбаш канына. Шушы картлар Яхшы бу. Яхшы бу, бик яхшы. яхшы, диләр. Вәт Ат белән рәхмәт, бабай тапты. Диләр. Бу бабай фикерен туры итсен Хода. Итте бер мөэмин кеше шунда. Иде. Миңлебай. Ә, Миңлебай, бар, Карахмәтне чакыр. Ә, Карахмәт. Чапты китте Миңлебай шатыр-шатыр. Карахмәт! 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 Рәхмәт. Е, Карахмәт юк. Әйдә. Карахмәт! Карахмәт! Опа! Карахмәт! Үтмәгәндер күз ачып йомган заман, килде дә җитте. Карахмәт, пәһлеван. Ну вот и пришел Карахмәт. Мин дөньяда тормыйм ичмасам, шул залим диюнең башыны кисмәсәм. Бармыймын хәтта Микитин циркына, шул залим диюнең башына күңелем җилкенә. Бармыйлармы? Юк. Үзем барам. Әлбәт барам. Бармасам әгәр, дөнья йөзе булсын харап. Бу гаһедтән соң башның күзләре яктырып китте, ачылды йөзләре. Ул баш әйтә. Ой, батыр! Рәхмәт, батыр! Йөкләдең. Бик авыр зәхмәт сиңа, батыр. А, бу тут так. Карахмет решил помочь Кисекбашу спасти семью из колодца. Әйе. Эй, Ходаем, бир Карахмәткә мәдәт! Ошбу юлда бир аңа көч һәм сәләт! Берзаман куллар салындылар төшеп. Күрделәр, килде трамвай җитешеп. Әнә килә. Пәһлеван вагонга җирләште кереп. Алды пересадка белән бер билет. Дүртенче бүлек, Часть четвертая. На дне озера Карахмет и Кисекбаш встречают дива. Без барыйк азрак җәяү алга таба. Киштәм алдындагы күлнең кабан. Әйдә барсыннар, алар көтсен әле, сүз Кисекбашка килеп җитсен әле. Ул Карахмәтнең билендә бавы бар. Бауның 6000 колачлы буе бар. Бау белән ул эшне яхшы җайлады. Бер очын башның теленә бәйләде. Бер очын учлап табанга чумды ул, туп-туры шуннан коега тотты юл. Ул төшә, бер көн төшә, өч көн төшә, туктамый миңнәрдәдер көндез-кичә. Бер аягы әйләнәдер, бер башы. Һәр минут, һәр дәм Хозырдыр юлдашы. Керде дә күрде, сарайда бер хатын. Җәлп итәрлек һәр кешенең дикъкатен. Пәһлеван кая барып эштән чыгып, ун минут торды катып, гакылын җыеп. Юк.